Резиде Зарипова. Oyuk baş. Oyuk başlar oң һәм сул аяҡныҡылар булмай. Безнең хикәябез парлы oyuk башлар турында. Шулай булгач, аларга ничектер исем дә кушарга кирәк. Озак уйлап торырга туры килмәде. Исемнәре шундук табылды. Oyuk һәм баш. Минемчә, әлеге парга бу бик тә туры килә. Сезгә oyuk һәм баш белән булган кызык хәлне сөйлисем килә. Иртә. Oyuk башлар хуҗалары белән эшкә барырга җыеналар. Сине бүген нигәдер хуҗабыз уң аягына киеп куйган. Булсасың, сиңа барыбер түгелмени? Син бит гадәттә гел уң аякта идең. Бу бит искиткеч. Башта син бер аякта, аннары икенчесендә. Әһә, син гел сул аякка килгәнгәме, синең үкшәң тишелә язган. Әгәр мине дә гел сул аякка кия башласалар, минем дә үкшәм тишелергә мөмкин бит. Миңа бу кирәк дип уйлыйсыңмы? Бу бит мин атлаганда һәр вакыт сул аяк дип әйткәнгә. Нигәдер минем бердә синең андый сүз әйткәнне ишеткән юк. Мин бит моны үзем турында әйтәм. Алайса бүгеннән һәр вакыт уң аяк дип боера башла. Юк. Хәзер миңа алай кызык булмас. Миңа тишек үкшә кирәкми? Миңа кирәкмени? Син шуны бел. Әгәр икебезнең беребездә тишек барлыкка килә икән, безне шунда ук чүплеккә. Менә шунда хуш диясе генә кала. Хуш, минем яраткан бәтинкәм. Сине уң аякка кигәннәренә сөен син. Һәм Аллаһтан минем узаграк сул аякка тишелмичә сакланып калуымны сора. Тагын нәрсә? Син ул тырыш. Мин элеккечә сул аяк дип боерык бирәчәкмен. Янымда булсаң, тешләп алган булыр инде мин сине, берәр җибеңнән эләктереп, кәпрәймәс идең булай. Син бүген хуҗабыз башка бәтинкә кигәненә игътибар иттеңме? Кичә башка төрле иде. Әйе. Бүген ничектер тыгызрак миңа. Суларга да кыен. Бәтинкә. Син нигә бер сүз дә дәшмисең? Бүген иртәгә ташланасы oyuk башлар белән без нәрсә турында сөйләшик. Нәрсә? Каян шунда килеп чыктың соң син? Әле кичә генә юк идең. Безне кичә генә сатып алдылар. Димәк, аяк кимелкәсендә сез әле яңа нәрсәләр. Сез безнең хуҗаны белмисез. Безгә аны белү нәрсәгә? Безгә үзебезне белсәк шул җиткән. Менә шунда сезнең бар хәсрәтегез. Безнең хуҗа сезнең кебек бәтинкәләрне бер чәткә сыман алыштырып кына тора. Сез каян беләсез? Сез бит әле яшь, тәҗрибәсез. Без хуҗабыз белән инде бер гасыр бергә үткәрдек. Аяк киемнәрендә әллә ничә пар туздырырга өлгердек. Шуннан нәрсә? Шуннан шул, безнең хуҗа суларга басып пычраклардан йөрергә ярата. Өйгә кайта да, бәтинкәнең берсен уң якка, икенчесен сул якка булгап ыргыта. Иртәгә кадәр бишаракайлар шулай пычрак булып яталар. Сез бүген чиста, матур, ялтырап торасыз. Иртәгә сезнең белән ни булыр? Дуңгыз да, ул очракта сездән чистарак була. Әйе, безне ул үф итеп саклап кына тора. Көн сайын я булмаса 2 көнгә бер юа. Безгә хәзер нишләргә? Андый язмыш безгә кызык түгел, кирәкми? Менә син, уң аякныкы. Хуҗа сине аягыңа киеп куйгач,
Аның баш бармагын кысып куй. Ә син сул аякныкы, аның урта бармагын. Хуҗага бу ошамас. Аның сездән тизрәк арынасы килер дә, ул сезне кире кибеткә илтеп куйыр. Анда сезне һичшиксез берәр яхшы кеше сатып алыр. Әле безгә аннары рәхмәт әйтерсез. Ул нәкъ шулай эшләгәндә. Уф, ничек әйбәт килеп чыкты бу безнең. Без үзебезнең иске дусларыбызга хыянат итмибез. Сәлам, картлашлар. Ничек хәлләрегез? Безнең гомер бетте. Башка безне киеп йөрмәсләр дип уйладык. Чүплеккә генә атарлар дип. Анда без үләрбез бит. Юк инде сез нәрсә, без сезне үпкәләтергә юл куймабыз. Күпме километр юллар бергә үттек бит сезнең белән. Әле яшәрбез. Җирне рәхәтләндереп таптап йөрербез. Һәр хәлдә тишелә башлаганчы. Хуҗа үзе шул тишекләрне күргәнчегә кадәр. Ул бәлки күрмәс, сизмәс тә. Ә менә аның хатыны төпшенә торган. Һәрбер оек башны тикшереп, иснәп кенә тора. Без бит бәтинкә эчендә бер сүз эндәшмичә тыныч кына утырабыз. Менә узган атнада бер пар оек башны чыгарып атты. Бөтенләй туздылар, ташларга кирәк дигән була. Югыйсә, тегеп куйса, ни була? Булды, җитте сезгә зарланырга. Яшәдегез, уятлы да булырга кирәк. Яшәдегез? Сиңа ул безнең кадәр яшәргә иде. Башкачарак сайрар идең. Хәштруш. Син әнә инде 2 ел киеп йөриләр. Шул 2 ел эчендә беләсеңме күпме оек баш тузды. Ә безгә нибары 1 ел. Менә тишелергә торабыз. Барысына да ул гаепле. Гел сол аяк дип боерган булды. Bir ay булуы мөһим түгел. Аның каравы шундый искиткеч бер ай. Күпме күрдегез инде сез. Игътибар итегез. Өйдә хуҗабыз шул башмакларын инде 3 ел кия. Ә шул 3 ел эчендә алар юыну бүлмәсе, кухня, йокы бүлмәсе, кунак бүлмәсе, бәдрәф юыну бүлмәсе, аяныч һәм кызганыч. Ә бит еламыйлар. Барысына да канәгать һәм рәхмәтле. Ничек диләр әле? Хикмәт санда түгел, сыйфатта. Ниһаять, оек һәм баш тынычланып, тынып калганнар. Кичкә кадәр көн дәвамында туфли эчендәге оек башлар тегендә, монда йөргәннәр, шактый арганнар. Кай чагында хуҗа берничә минутка өстәл артына утыра торган булган. Әнә шул вакытта гына оек башлар җәелеп китеп ял иткәннәр. Нинди эш инде бу безнең хуҗада? 1 минут тынычлык юк. Ни үзенә, ни безгә. Бернинди дә оек башлар мондый йөкләмәгә түзә алмыйлар. Түзгәнгә берәр тапкыр рәхмәт сүзе әйткән булса иде икән. Тизрәк өйгә кайтып, карават астына сузылып ятасы иде. Син бигрәк көчсез. Хуҗа зрә синең өчен 100 сум акча биргән. 3 тиендә тормыйсың бит син. Исәнмесез? Без синең белән бер пар оек башлар. Бер камырдан. Ягъни бер җептән үрелгәнбез. Үзең ял итә белмисең, башкаларга да бирмисең. Безне берәр дөнья чемпионы сатып алса, вәт чәп булыр иде ул. Мәсәлән, футбол, я баскетбол буенча чемпион, я булмаса бокс буенча да ярар иде. Ул очракта без бөтен дөньяны да күрә алыр идек, ә? Хыялый Хәйриш. Ул очракта син аның беренче күнегүләреннән үк эштән чыга идең. Ә мин берәр акыл иясе, профессор алуын теләр идем. Алар бит күп йөрмиләр. Аның каравы бик күп акыллы, кызык кешеләр белән очрашып, сөйләшеп торалар. Әйе, ул очракта безгә дә бераз акыл керер иде, бигрәк тә миңа. Нигә әле сиңа?
синең бөтенләй тыңлау сәләтең юк. Иртәдән төнгә кадәр зарлана гына беләсең. Бу синеке түгел, минем хыялым. Мин сиңа үземнең хыялым турында хыялланырга рөхсәт итмим. Бик кирәге бар иде. Синең хыялың артык гади, бөтенләй дә хыяллана торган түгел. Эй, син башта әйтәсең, аннары гына уйлыйсың. Киресен эшләргә кирәк, хәчтерүш. Башта уйларга, аннан соң гына әйтергә. Син ялак. Арыдым, миңа сафка җитми. Син тиздән тишеләчәксең. Эй, сез бөтенләй бозылып беткәнсез. Яңа чагында сез бер-берегезгә карата мәрхәмәтле идегез. Ачуланышсагыз, һәр кайсыгызга берәр тишек ясап куярмын. Бәтинкә үз сүзен әйтеп бетерергә өлгермәгән, хуҗа өстәл артыннан торып, эшләгән җиреннән чыгып, машинасына утырып киткән. Аның эш көне тәмамланган ахыры. Ыек башлар авыр эш көненнән соң ял итәргә сузылып ятарга җыенганнар. Әйтерсең, хуҗалары түгел, үзләре ду китереп эшләгәннәр. Менә, ниһаять, ыек башлар таныш ишек төбендә. Хуҗалары игә керүгә хатынына эндәшкән. Сөеклем, син идәме? Менә, сәер. Нигә аның идәме юкмы икәнен сорарга? Аяк киеме урынында тора бит. Ялан аяк чыгып китсенмени ул идән. Ыек һәм баш шулай дип уйлаганнар. Әмма дәшмәгәннәр. Ыек сүз башларга кыенсынган. Чөнки әйткәнче, башта уйларга кирәк икәнен белгән. Баш уйлаган да дәшми калырга булган. Сөеклем, мин идә. Әйе, кадерлем. Әйдә, тизрәк шишендә уз. Ашарга утыр. Кичке аш инде әзер. Нишиләр алар? Алай үбешергә ярый димени инде. Мин көндә әйтәм, ишетмиләр. Авыздан авызга микроб килеп чыгып кына тора. Озак сүзсез кала алмаган ыек. Шундый инде ул. Бик хисчән. Хуҗабызга күптән инде аның микроблары юккан. Күрмисеңмени? Хатынын дәшүгә йөгереп килеп җитә. Хуҗа ашыгыч рәвештә өй башмакларын киеп куйган. Сәлам, карчыклар. Мин сездән шундый көнләшәм. Инде 3 ел буе сез алыштыргысыз хезмәт итәсез. Без юктан инде яңалыклар булып өлгерде. Ул беренче тапкыр башта уйлап, аннан соң шул уйлаганын әйтми калып түзгәненә үзе сөенгән. Мин бүген телевизордан кино карадым. Күз алдына гына китерегез. Егет кызны ярата иде, кыз да егетне ярата иде. Аннан кызга аның турында бик үк яхшы булмаган сүз җиткерделәр һәм ул аңа үпкәләгән. Егет аңа үпкәләгәне өчен үпкәләгән, ләкин соңыннан алар күрештеләр һәм килештеләр. Искиткеч кино. Дип бер туктаусыз сөйли башлаганнар башмаклар. Син бит ул киноны кичә карадың. Кичә башкасы иде. Кичә егет кызга үпкәләгән иде, кыз егет үпкәләгәнгә аңа үпкәсен белдерде. Дип аңлатырга тырышканнар башмаклар аңгыра оек башларга. Әйе. Тирән мәгънә. Әгәр дә без 3 ел буе өйдә утырган булсак, без дә тупаслана идек. Акыллы сүзләр әйткән безгә бәтинкә.
Иң мөһиме сан түгел, сыйфат. Ягъни яшәгән елларның саны түгел, без аларны ничек үткәрдек? Нинди сыйфатта? Шунсы. Бер ай булсынмы, әллә бер көнме? Сан мөһим түгел. Син шундый акыллы. Син уйлыйсың, мин әйтәм. Без бит игезәк сыңарлар. Минемчә, синең уйлавыңча азрак булса яхшырак. Булсын яхшырак. Бәхетле һәм үз-үзләреннән канәгать оек башлар карават астына кереп очканнар. Иртәнгә кадәр селкенми дә шунда ятканнар. Иртә белән Хуҗабикә карават астыннан оек башларны табып алганда, фу, дип иснәп, җирәнеп алгач, кер юу машинасына илтеп ташлаган. Нинди салкын су. Хәзер минем бөтен баш миемне юдыралар. Чын мәгънәсендә Америка аттракцион таулары. Үскә аска, шыбыршар, шып. Мине әле кемдер аркамдан суккалый. Аяк очымнан бит очына кадәр ясалган мондый массаж миңа бик тә ошый. Рәхәтләнеп чабынабыз. Менә шәп ичмасам, күптәннән юнган юк иде. Юынуның нинди ләззәтле булганын оныттырга да өлгергәнбез. Гомер буе шулай әйләнер идем, кер-юу машинасын кем уйлап тапкан? Бу кеше чын гений! Кинәт кер-юу машинасы туктап калган. Шундый рәхәт, яңадан туган кебек хис иттем үземне. Шул вакыт Хуҗабикә оек башларны машинадан чыгарып алган да кычкырып җибәргән. Ничек шундый тишекне күрми калганмын? Юкка югамын буларны, чыгарып атарга туры килә. Бүген үк кибеткә барып күбрәк оек башлар сатып алып кайтырга кирәк. Бигрәк тиз тузалар. Дип, парлы оек башларның ике сыңарында шүп чиләгенә аткан. Шап итеп оек башлар шүп чиләгенең төбенә үк килеп төшкәннәр. Шунда авырта. Кызганыч. Мине ни өчен? Мин бит тишек түгел. Без былай да юеш, син елап монда тагы да сулатасың. Кыю, батыр бул. Ике үлем булмый. Бер үлемне барыбер узасы. Ни дисәң дә, без яшәдек. Әле ничек яшәдек? Мин үз-үземнән көнләшәм хәтта. Хәзер без яшәүнең ни икәнен беләбез. Әйдә, исән калучылар белән хушлашыйк. Бераздан оек кинәт бөтен тавышка былай дип кычкырып җибәргән. Тормышның кадерен белегез. Яшәү ул искиткеч рәхәт. Баш үзенең бар булган кыюлыгын җыеп, оекка кушылган. Гафу итеп, барысын да кичереп, мәрхәмәтлелек, игелек бүләк итәргә ашык. Шуннан соң синең яшәешең мәгънәсез булмас. Тынлык барлыкка килгән. Оек белән баш шүп чиләгендә ятсалар да яшәүнең соңгы җепселенә тотынып калырга ашыкканнар. Баш, кичер мине, барсы өчен. Рәнҗеткән сүзләрем, бәйләнгәнем, юл бирмәүем өчен. Мин һәр вакыт үземне синнән яхшырак дип уйлыйдым. Сине мәрхәмәтлегең өчен гаепле идем.
Миннән акыллырак булганың өчен көнләшеп яшәдем мин. Син гел хаклы булганга минем ачуым чыга иде. Мин сине күрә алмау дәрәҗәсендә идем. Менә хәзер тишек миндә булса да, без бергә үләбез. Әле яңа гына аңладым. Сиңа карата гаделсез булганмын. Юк, игезәк сыңарым. Мин сиңа ачу сакламыйм. Мин һәр вакыт сиңа соклана идем. Син шундый кыю. Син батыр. Син көчле рухлы. Син Синең яхшысы. Мин сине яратам. Мин дә сине бик яратам. Кызганыч. Алар кайчандыр кибеттәге кебек янәшә ята алмаганнар башка. Аның каравы, хәзер инде алар үзгәргәннәр. Алар бер-береңне саклап, кадерен белеп, хөрмәт итеп яшәргә кирәклеген аңлаганнар. Хушыгыз! Оек һәм баш исемле парлы игезәк сыңарлар! Без сезне искә алырбыз! Укыдылар Юрий Павлов һәм Гүзәл Шәмәрдәнова.